Беркемгә дә сер түгел, Татарстан Республикасы соңгы елларда бөтен Россия күләмендә чын мәгънәсендә спорт державасы итеп үзен таныта алды. Универсиадага әзерлекнең иң яхшы билге астында үтүе, муниципаль һәм дәүләт хезмәткәрләре, төрле структуралар, ветераннар, укучы-укытучылар арасында барган спартакиада республикада яшәүче халыкны масса күләм спорт белән шөгыльләнүгә зур этәргеч һәм сәламәт яшәүдә өндәүче зур пропаганда булып тора. Менә Балташ районында шушы күрсәткечләрдән артта калмый. Бүгенге көндә Балташ районында милли көрәшне тагын да үстерү, жанландыру, яшь көрәшчеләрне ачыклау максатыннан ел саен традицион рәвештә район хакимияте башлыгы призына татарча көрәш ярышлары уздырылып килә. Ә быелгы ярышлар аеруча мәртәбәле, 20нче тапкыр үткәрелә. Менә инде үтебезнең шушы Балташ дип аталган мәхәббәт залыбызда, спорт сараенда безнең инде 20нче мәртәбә Балташ муниципаль район башлыгы призына көрәш ярышлары үтә. Нәкъ моннан 20 ел элек хәзерге инде авыл хуҗалыгы министры булып эшли торган көрәш федерациясе, республиканың көрәш федерациясен җитәкләгән Марат Атафулла Ахметовның җиңел куллары белән башланып киткән ярыш менә инде 20нче кат үтә. Шуннан тагын ярыш бик оешкан төстә, командалар бик нык әзерлек белән килгәннәр. Бүгенге көндә монда 26 команда, 160 көрәшче көч сынаша. Инде менә нинди генә ярыш булмасын, районнар белән таныштырганда игътибар итә торгансыздар. Балташ батырлары дип эндәшәләр. Шуннан тагын инде 13 тапкыр Муса Җәлил турнирын үткән районыбыз безнең 4 тапкыр авыл хуҗалыгы президент Татарстан чемпионатларын үткән. Инде менә быел дагын 2015 елда дагын бик көрәш өлкәсендә бик уңышлы ел булды дип әйтәсем килә, чөнки менә моннан 3 ел элек кенә әле без гомуми рейтингта республика буенча 11нче урында, узган ел 4нче урында, быел менә 8 ярышның нәтиҗәсе буенча инде Мамалыштан әз генә калышып 2нче урынга менә алдык. Шуннан дагын районыбызда көрәшкә игътибар нык бирелә. Әлбәттә генә инде район җитәкчелеге, хуҗалык, оешма, предприятияларның менә шушындай җылы карашы булмаса, шушындай зур уңышларга ирешә алмаган булыр. Мин инде алдан үземнең яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе буларак аларга олы рәхмәтемне җиткерәм. Шуннан да менә инде финанс яктан дагын, экономик яктан да тотрыксызлык вакытына карамастан, мин алда әйтеп үткәнчә инде безнең 16дан артык ярыш үтә. Һәрберсе менең иганәчеләр ярдәме белән башкарыла. Безнең инде бер генә спорт төрендә юк, моның хәтлек иганәчеләр ярдәме белән үтә торган. Әлбәттә генә инде менә шушы ярышлар аркылы безнең Балташ районыбыздан атаклы Фидель Шакировлар, Гарифуллин Васил абыйларыбыз, Хайретдинов Айдарлар, Бертуган Рафиковлар, менә шушындый данлыклы атаклы көрәшчеләребез чыккан. Әлбәттә инде алар безнең районыбызны республика күләмендә түгел, Россия күләмендә таныта алган. Инде шөкер, менә инде хәзер аларның уллары, балалары, онуклары әкренләп үсеп киләләр, районыбыздан яклап киләләр. Шуңа күрә инде алдагы үсеп килә торган буынга дагы гомумән барлык райондашларга, барлык татар халкына әйтәсем килә. Шуннан дагы инде үзебезнең йөзек башы булган шушы көрәшебезне онытмаска, алга таба да ныклап шөгыльләнеп, инде үзебезнең данабызны еракларга танытырга насыйп булсын дигән теләктә калам. Бу ярышта мен инде 10нчы мәртәбә катнашам һәм төгәл генә әйтә алмыйм, ничә тапкыр чемпион калганымны хәтерләмим соң. Но бу ярышларда елда катнашып киләбез, үзебезнең авыл командасы белән.
бик уңышлы гына чыгыш ясыйбыз. Президент төшкән юк команда белән. Менә быел Алла бирсә беренчелекне алырга тырышып карыйбыз. Әле алдан әйтеп булмый, нәрсә буласын, барсын да киләм күрсәтәчәк. Шуңа күрә имгәнмичә моторына көрәшергә җегетләргә безнең битенеха яшь олыгаюга бара, яшь чыгып бара безнең. Яшьләр хәзер көчле. Әзерләнмичә генә хәзер яшьләрне отып булмый инде. Әлбәттә мин яшь балаларга әйтер идем, көрәшкә йөрсеннәр, курыкмасыннар. Имгәнү алабыз, травма алабыз дип. Спорт булгач төрлесе була инде. Имгәнмичә дә калмыйсың. Травмалар үземдә дә булды. Теге ярышка барып җиңелеп кайтып, миннән булмый икән дип уйламасыннар. Даими шөгыльләнергә кирәк. Үз өстендә эшләргә. Гел шөгыльләнсәң генә результат булачак дип әйтәм. Шәхсән үземнең исемнән Балтач районы башлыгы Рамил Раштович Утфуллинга рәхмәтемне җиткерәм. Көрәшләргә шундый үзенең игътибарын булдырган өчен олы рәхмәтемне җиткерәм.